Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында кыскача. Сәүдә кварталына бомба куелган өчен нинди җәза булыр? Ялганчы террорчылар ише финишка якынлашты. Куркыныч шартларда эшләү, кеше гомерен коткару. Бүген Россиядә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының гражданнар оборонасы көне билгеләп үтелә. Шундый күңел белән шул җиргә барабыз бит, шуны пәйгамбәребез йөргән җирдә дип шулай бик күңелебез белән бардык. Танылган спортчылар Хамидуллиннар гаиләсендәге хаҗдан кайтты. Алар белән хәбәрчебез очрашты. Бүген ялганчы террорчылар эше буенча судта төрле яклар тарафыннан да чыгышлар башланды. Исегезгә төшерәм, абыйлы энеле Илнар Гылетдинов һәм Артем Гибадуллинны шартлау турында ялган хәбәр таратуда гаеплиләр. Тикшерү фаразлавынча, 2015 елның август аенда егетләр Сәүдә кварталында бомба куелган дип 6 тапкыр шалтырата. Аннары $70 000 акча сорап хат язалар. Әгәр бу шартны үтәмәсәләр, чынлыкта да бинаны шартлау белән яныйлар. Соңгысында шартлаткыч урнаштыралар, әмма ул телефонның зарядкасы җитмәү сәбәпле эшләми кала. Белгечләр егетләр 4,5 килограмм тротил шартлатырга җыенганлыгын ачыклый. Ялганчы террорчылар эше буенча судта 10ннан артык утырыш булды инде. Бүген чыгыш вакытында дәүләт гаепләүчесе берсен 13, икенчесен 11 елга кырыс режимлы колонияга җибәрүләрен сорады. 18 сентябрьдә шәһәрдә тагын Омега сәүдә үзәгендә бомба коелуы турында хәбәр иткәннәр иде. Әмма хукук сакчылары җинаятьчеләрнең эзенә әле һаман да төшмәгән. Бүген Россиядә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының гражданнар оборонасы көне. Бүген хезмәткәрләр өчен бәйрәм иртәсе хәвефле хәбәрдән башланды. Инде иртәнге 6да ук тревога сигналы белән уяттылар. Шәһәрдә өйрәнүләр бара. Бүген яңа төзелгән 30нчы мәктәптә балаларны гадәттән тыш очракларда дөрес чаралар күрергә өйрәтәләр. Мы рассмотрим микропрепарат гидры. Иртәнге сәгать 9 биология дәресе. Көтмәгәндә дәрес уртасында ул кыңгырау шалтырый. Бу гади генә сигнал түгеллеген барысы да шундук аңлады. Внимание! Опасность пожара. Администрация просит вас покинуть помещение по Балалар һәм укытучылар тиз арада урамга йөгереп чыкты. Яңа мәктәптә әлегә кадәр өйрәнүләр уздырылганы булмаган. Әлеге сынауны уңышлы уздылар ди инспекторлар. Урамга 4 минут эчендә йөгереп чыктылар. Бу дүртле билгесенә дип бәяли белгечләр. Школа номер 30 эвакуировалась в полном составе 1020 человек. Гражданнар оборонасы айлыгы кысаларында мәктәпләрдә мондый өйрәнүләр еш узачак. 4 ноябрьгә кадәр инспекторлар белем бирү учреждениеларына күбрәк игътибар бирәчәк. Пожарные, спасатели, работа очень тяжелая. Мы бережем не только себя, но мы еще в ответе за других людей, мы спасаем их. Тәҗрибә генә түгел, теориядә мөһим, балаларга исә аңлаешлы телдә сөйли белергә кирәк. Сегодня к нам пришел сотрудник МЧС, и он нам рассказал, как оказывать первую помощь. Я считаю, нам это поможет. МЧС, они спасают нас в экстренных ситуациях. Например, кто-то попал в беду, то они сразу же едут к нам на помощь. Аларның хезмәте авыр да, куркыныч та. Үз гомерләрен куркыныч астына куеп кешенекен саклап калалар. Шуңа күрә гражданнар оборонасы хезмәте иң хөрмәтле һөнәрләрнең берсе. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Россия символлары бәйгесендә Казан алдынгылыкны бирергә ашыкмый. Әле кичә генә 3нче урында булган башкалабыз бүген янә 340 300 тавыш белән алда бара. 2нче урында Ерак Көнчыгыш, 3нче урында Сочи. Нәтиҗәләр көн саен диярлек үзгәреп тора. Тавыш бирү кызганнан кыза. Әгәр Казан 1нче урынны алса, Казан Федераль университеты һәм Кремль бинасы 200 сумлык банкноталарда урын алачак. Үз өлешен кертергә өлгермәгәннәр Твоя Россия РФ.ру сайтына кереп тавыш бирә ала. Аз қалды 7 октябрьдә Россия 1 каналында нәтиҗәләрне әйтәчәкләр. Чаллыда өлкәннәр декадасы дәвам итә. Шәһәр күләм акцияга яшь волонтерлар да кушылды. Алар Рауза Бәхтиярованың фатирын төзекләндергә булышты. Тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Рауза Бәхтияровага 70 яшь, ул беренче группа инвалид. Шәһәрдәшебез ел дәвамында урамга чыга алмаган, подъездда пандус булмаган. 10 ел элек бер аяксыз калган, шуннан бирле коляскада гына хәрәкәт итә. Хәзер исә волонтерлар бу проблеманы хәл итәргә алынган. Дай Бог этим ребятам счастья, здоровья, любви огромной. И моей соцзащите Лена, вот фамилию не знаю ведь, вот она их нашла. Она даже не знала, что они меня уже сделали ремонт, она их только нашла.
Работали очень слаженно, очень хорошо, очень весело. Я настолько им благодарна, что у меня слов нет просто. Волонтерлар Рауза Бәхтиярова хакында социаль хезмәт күрсәтү бүлеге хезмәткәреннән белгәннәр. Атна дәвамында пенсионерның фатирында байтак эшләр башкарганнар. Был поменен линолеум, были поставлены, демонтированы старые плинтуса, поставлены новые, поклеены обои, то есть зачищены, до этого убраны. И сейчас также покрашена, поставлена новая люстра, да, подсказывает Бавроза. И, соответственно, были поменены и покрашены еще оконные проемы, сам подоконник, и сейчас вот приедут люди, они будут устанавливать натяжной потолок. Фатирда матур һәм чиста булса да күңел урамга тарта ди Рауза Бәхтиярова. Шуңа күрә волонтерлар якын арада пандус белән булган проблеманы хәл итәргә тели. Гүзәл Шихапова, Катерина Ботинкова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Алабуга музей тыюлыгында Эгей диңгезе сүрәтләре урын алды. Бүген биредә Мексикадан килгән фотограф Сельма Антира күргәзмәсе ачылды. Экспозиция яңа залда урын алды. Хәзер музей фонды экспонатлар шул хәтле байыды, хәтта биналар җитми башлады. Күргәзмә ачылу тантанасында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Эгей диңгезе төрле ракурслардан төшерелгән. Әлеге фотосурәтләр бернинди программада да эшкәртелмәгән. Сельма Антира иң мөһиме кирәкле мизгелне тота белергә кирәк ди. Якыннары ул диңгезне фотога төшерергә балыкка йөргән сыман йөри дип шаярта. Здесь я перевожу те рассказы, те истории, которые море мне рассказывает, перевожу их на бумагу, на картины, на то, что вы могли посмотреть. Мексикадан килгән тәрҗемәченең күргәзмәсе Алабуга музей тыюлыгының яңа залында урнаштырылды. Ул ай азагына кадәр дәвам итәчәк. Чиратта музей фондының башка экспонатлары, аларның саны 2000-нән артып киткән инде. Җирле рәссамнарның шәхси күргәзмәләре дә бу залда урын алачак. Мы решили начать с небольшого. Вот мы арендовали у частных владельцев этого дома 236 квадратных метров. За счет собственных заработанных средств музея-заповедника нас поддержал министр культуры, мэр города Елабуги. Алабуга дәүләт музей тыюлыгы җитәкчесе бу бинаны тулысы белән сатып алырга тели. Ул шәһәрдә 16-нчы күргәзмә мәйданы булачак. Заманча сәнгать залы дүшәмбе һәм сишәмбедән кала һәр көнне эшли. Бина Казанская 17 адресы буенча урнашкан. Ишекләре иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр ачык. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Көннәр суыта бара, көзге кичләрдән ничек җылыну турында да уйларга вакыт. Фатир өчен кирәкле текстиль эшләнмәләрне һәм өйдә кия торган киемнәрне каян алырга безнең сюжетыбызда. Җылы юрганнар, йомшак мендәрләр, сөлгеләр һәм урын җир кирәк-яраклары. Чаллыга Иваново текстиле ярминкәсе килде. Салкын кичләрдә сарык һәм дөя йоныннан эшләнелгән юрганнар җылытачак. Бамбуктан эшләнелгән одеяллар сатып алучылар арасында аеруча популяр. Бамбуковое волокно, но рекомендуется как теплообменник. То есть летом под ним не жарко, а зимой под ним очень тепло. Мендәрләрнең төрлесе бар, шәһәрдәшләргә аккош мамыгыннан, сарык һәм дөя йоныннан эшләнгәннәрен тәкъдим итәләр. Верблюжья шерсть является единственной шерстью, которая гипоаллергенная. То есть ее также можно покупать как для взрослых, так и для детей. Иваново текстиле ярминкәсендә урын җир кирәк-яраклары да бар. Олылар һәм балалар өчен комплектлар тәкъдим ителә. Плитлар, декоратив мендәр тышлары, метрлап сатыла торган тукымалар, барысы да сатып алучы күңеленә хуш килә. Мы уже не раз брали ивановский текстиль, одеяло, подушки. Качество очень хорошее, одеяла теплые. Так что рекомендуем брать. Носочные изделия очень хорошие. Для себя вот присмотрела ткань. Мамыктан һәм йоннан бәйләнгән оеклар аякларны салкыннан саклаячак. Алар олылар өчен дә, балалар өчен дә, төрле төсләрдә. Я думаю, в этот раз, когда мы сюда приехали, мы учли спросы любых покупателей. Пройдя к нам, вы найдете все. Иваново текстиле ярминкәсе шәһәрдәшләрне 30 сентябрьдән 8 октябрьгә кадәр көтеп кала. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр Экспо-Кама күргәзмә үзәгендә эшли. 6300 километр ара, 28 көнлек сәфәр, шуның 6 тәүлеге юлда. Мөхәммәд пәйгамбәр туган изге җирләрне күреп кайту өчен Хамидуллиннар әнә шундый сәяхәт кылган. Кул көрәше, армспорт буенча танылган спортчылар шушы көннәрдә бөтен гаиләләре белән хаҗдан кайттылар. Аларның тәэсирләре нинди, хаҗ кылу өчен нинди әзерлек кирәк? Хамидуллинар гаиләсе белән безнең хәбәрчебез Рима Әхмәтова очрашты. Бишесе бергә хаҗга бару әтиләре гаилә башлыгы Марсель Мансур улының башлангычы. Хатыны Энҗи, уллары Руслан, Розалин һәм Рим бу тәкъдимне шатланып кабул иткәннәр һәм ният кылганнар. Хаҗ гыйбадәтләрен өйрәнгәннәр, тиешле сумманы туплаганнар. Әле кайтуларына яңа гына, әмма инде һәр кайсы бу сәфәрне сагына. Изге Мәккә, Мәдинә җирләре турында тәэсирләре бик көчле.
Күңелләргә рәхәт булып китте менә. Как будто менә безнең өстебездән шундый груз төшкән шикелле булды. Әлхәмдүлилләh, әлхәмдүлилләh. Ул күп кеше хаҗда булган кеше бөтенесе шулай дип әйтерләр аны. Мин үзебездә хис иттек аны. Көндәлек тренировкалар үзеңне яхшы физик формада тоту һәм армспортта югары нәтиҗәләргә ирешү. Хәмидуллиннар гаиләсенең төп кагыйдәсе. Әтиләре атказанган тренер, әниләре атказанган спорт мастеры, Руслан армспорт һәм армлифтинг буенча халыкара класслы спорт мастеры, Рим Россияның атказанган спорт мастеры. Хаҗ сәфәре җиңелләрдән түгел. Татарстан белән Сәгуд Гарәбстан арасы 7000-гә якын. Эсселек 50 градуска җитә. Гыйбадәтләрне үтәү өчен бик күп җәяү йөргә кирәк. Әмма бу авырлыклар профессионал спортчылар гаиләсе өчен түгел. Авырлыклар була инде, шунсыз булмый. Авырлыкларны ана карамыйбыз инде. Авырмы, юкмы дип. Чөнки без шундый күңел белән шул җиргә барабыз бит, шуны пәйгамбәребез йөргән җирдә дип шулай бик күңелебез белән бардык. Хаҗга бару шартларының берсе хәләл акчаң булу. Үзеңә һәм син юлда чакта гаиләң өчен. Тырышлык күрсәткәндә аз-азлап тиешле сумманы җыеп була дип исәпли Хәмидуллиннар. Алдагы елларда алар хаҗга барырга туганнарына да ярдәм итәргә телиләр. Без булдык, субханалла. Вот әйтәсем килә бөтен яшь кешеләргә шундый урынны таба алмыйс җирдә. Аның кебек хаҗ урыннар кебек Кааба янында ничек дугалар кыласың анда икенче. Аллаһ Тәгалә дә кабул итә, әлхәмдүлилләh, шөкер дугаларны. Хәмидуллиннар гаиләсенең хаҗ сәфәре турында тулырак җомга көнне кыйбла тапшыруында карагыз. Рим Әхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Күңел радиосы татар телен камил белгән төрле очракларда да югалып калмый торган яшьләрне эшкә чакыра. 5 октябрьдә Чаллы ТВ компаниясе бинасында кастинг узачак. Ул көндезге сәгать 1дә башлана. Әмма кайчан тәмамланасы билгеле түгел, чөнки теләүчеләр күп. Кандидатлар 18 яшьтән 35 яшькәчә булырга тиеш. Бәйге барышында аларга бәяне тәҗрибәле жюри бирәчәк. Сораулар булса, белешмәләр өчен телефон 54 38 64. Сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз. Студияда Роза Хабиуллина эшләде. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. В октябре радуга скидок в Эссен. В этот вторник скидка 30% на сардельки и сосиски. В среду скидка 30% на торты, пирожные и черный чай. Подробности акции в гипермаркете Эссен. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 5 октября в КДК КамАЗ. В корпорации «Центр» за цены ручаемся! А если найдете дешевле, снизим цену. Линия контроля сервиса 8 800 100 ровно 3000.